Өзінің 75 яшьлек юбилей кичәсен Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе Алмаз Хәмзин билгеләп үтте. Әлеге чара Татарстан язучылар берлегендә узды. Бирегә ныгытларга сәнгать, әдәбият әһелләре җыелган иде. Теманы Динә Нәҗметдинова дәвам итә. Шын талант иясе, жырчы, сатирик, конферансье, режиссер, популяр көйләр авторы, Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе Алмаз Хәмзин исеме күп кырлы шәхес буларак танылган. Татарстанның Түбән-Кама районы Ташлык авылында туа. Мәктәп елларында партадашы Рәзил Вәлиев белән иҗатка гашыйк булалар. Качырып кына шигырьләр, җырлар язалар, шулай итеп иҗат юлына басалар. Мен теге общий тетрадь диләр бит инде. Шуны тутырып шигырьләр язалар, җыртып атып укый күрмәсеннәр дип. Кайберләре калган, миңа укып күрсәтәләр кемгәдер, эләккән классташларга. Матур язган булганым икән мин. Юбиляр тормышның ачысын да, тишесен дә татып караган. Җиң сызганып, төрле өлкәләрдә эшләгән. Мин әйтик, ат җиктем авылда, печән ташыды, печән чаптым, мин утын кичтем, мин монда килеп грузчик та булдым, мин аппаратчик та булдым, мин монда булдым, мин бик балта остасы да булдым, мин Казанда еме. Юбиляр бик күп җырлар, эстрада өчен юмористик хикәяләр авторы. Иҗатын яратучы һәрбер кеше язучылар берлеге тамашачылар залында Алмаз Хәмзиннең 75 яшьлек юбилей кичәсенә җыелды. Юбилей кичәсендә күп еллар иҗат иткән җырлар һәм сатирик шигырьләр яңгырады. Барысы да тормыш тәҗрибәсеннән алып язылган. Тамаша барышында Алмаз Хәмзин көчле алкышлар һәм бүләкләргә күмелде. Лаухаты, рәхмәт хаты, аны кайткач җәмәгатең белән укысын, хатының белән. Иҗат юлын шәхси тормыш белән бер рәттән алып барырга җиңелләрдән түгел. Ләкин Алмаз Хәмзин 3 бала тисе һәм үз хатынын бәхетле иткән ир. Һәр чак уен көлке белән генә булмый. Тормышка җитдилек белән карарга кирәк ди сатирик. Мин кырыс бик. Кырыс бит инде маймыл кебек тәсә кайда сикереп, нитеп көлдереп йөреп булмый бит инде. Бүгенге көндә Алмаз Хәмзин Шаян журналы редакторы. Киләчәк хыялы тагын да күбрәк китаплар нәшер итәргә һәм 80 яшьлек юбилей кичәсен уздыру. Динә Нәҗметдинова, Иван Худяков, Татарстан яңалыклары.